Кояш нурларында уйный, урамнарда алтын яфрак яуган чагында, безнең һәр кайсыбыз тагын бер кат якты бала чагыннан, күңелдә иң матур хатирә булып сакланучы мәктәп елларыннан әйләнә. Хәтерләрдә яраткан укытучыларыбыз белән бәйле истәлекләр яңара. Күңелләр үзендә булган иң күркәм сыйфатларны укучыларына тапшыра алучы гүзәл затларга карата рәхмәт хисләре белән тула. 5 октябрь көнне район мәдәният йортында укытучылар көне уңаеннан үткәрелгән тантана да шундый мизгелләргә бай булды. Бу көнне чарага районның укытучылары һәм мәктәпкәчә белем бирү учрежденияләре хезмәткәрләре чакырылды. Мәгариф хезмәткәрләрен иң беренче бәйрәм белән муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин тәбрикләде. Хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Дөньяда иң изге, иң кирәкле һәм иң беренче баланы кабул итүче һәм иң ахырында улы тормыш юлына озатучы кеше укытучыдыр. Әйтәсе килә сезгә бик зур рәхмәт сүзләрен. Чөнки укырга да белмәгән, киенергә дә белмәгән, яза да белмәгән, үзендә тотырга белмәгән баланы иң беренче сезнең кулларга тапшырабыз. Көтәбез бик күп, бик зур теләк белән бирәбез. Һәм ахырында 11 класстан, 9 класстан экзаменнарыбызда әйткән ахырында инде тормыш юлына әзер. Бүген шәхесләр дип әйтеп була, шәхесләрне сезнең кулдан без алабыз мәктәптән. Мәктәп içinde бик күпләр укытуга гына түгел, математика белән рус теленә генә түгел, бик күп башка һөнәрләргә дә бер юлы өйрәтәсез. Сез өйрәтәсез тәрбияче дә булырга бу балаларны, ата-ана да булырга. Шулай ук безнең илдә бу дөньяда ничек үзеңне тотырга, нәрсә эшләргә ярый, нәрсә эшләргә ярамай турында да һәм башка бик күп мәктәптә биргән фәннәр белән берлектә сез балаларны безнең тормышка әзерләйсез. Аллага шөкер, менә шушыннан без бераз гомер узгач, үзегезнең укытучыларны күргәч, үзебезнең укыткан балаларны күргәч, канәгатьләрен, хисләрен табып, үзегезнең балаларны мин уйлыйм, һәрберегез искә алып, тормыш юлында бергә карап, үстереп, хәтерләп барасыздыр дип әйтеп. Тагын бер мәртәбә рөхсәт итегез миңа шушы бәйрәм белән сезне котларга. Тормыш үзенең безнең эшкә, сезнең эшкә үзенең үзгәрешләрен кертә. Кызганычка каршы бу үзгәрешләр тагын да бер мәртәбә безне сынарга тора дип әйтәйек. Без инде уңышлы гына дип әйтеп атайым мин уку елларын башладык. И тагын да шушы сынауларны дөрес итеп үтеп, бәла-казасыз, югалтусыз безгә бу уку елларын тәмамларга ясап быелгысы елда да. Барыгызны да бәйрәм белән. Арытаба Илдар Иршат улы мәгариф өлкәсендәге зур казанышлары һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен Тимерхан Нәҗмиев исемендәге Ябалак урта белем бирү мәктәбе директоры Альфред Гузайровны, Югары Яркәйнең 1-нче гимназиясенең инглиз теле укытучысы Рида Кабированы, Россия Федерациясенең мактаулы тәрбия һәм мәгариф хезмәткәре Күкрәк билгесе, Иске Күктау урта белем бирү мәктәбенең укыту тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Зәхинә Шәмсетдинованы, педагогик хезмәт ветераны Лена Ахтариеваны Россия Федерациясе мәгариф министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләде. Менә безнең үзебезнең эшләгән эшләрне шулай баһалагачтан, безнең барыбызга да күңелле, тагын да яңара көч белән балаларны тәрбияләргә, аларны зур юлга чыгарга тырышабыз. Барыгыз да зур бәйрәм белән сезне. Педагогик эшчәнлектә ирешкән уңышлары өчен Үрмәт төп белем бирү мәктәбенең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Альмира Гимазованы Россия Федерациясе мәгариф министрлыгы дипломы һәм 200 мең сумлык грант белән тәбрикләде. Башкортстан Республикасының авыл җирендә эшләүче яшь укытучыларга, Югары Яркәйнең 1-нче гимназиясе укытучысы Гүзәл Батыргариевага, Түбән Яркәй лицей укытучылары Ленара Олиевага, Рөстәм Гариповка, Андреевка урта мәктәбе укытучысы Ләйсән Нәбиевага 600 мең сум күләмендә грант алу өчен сертификат бирде. Шулай хакимият башлыгы ел укытучысы, ел тәрбиячесе район конкурсы призерларына, җиңүчеләренә район хакимиятенең почет грамоталарын,
укуда төрле республика, район олимпиадаларында, конкурсларда, спорт бәйгеләрендә югары уңышларга ирешкән районның 20 укучысына район хакимияте башлыгы стипендиясын алу турында таныклык тапшырды. Сүз бәйрәм кунагы Башкортстан Республикасының Дәүләт җыелышы Корылтай депутаты, Россия математика, физика-математика фәннәре докторы, профессор Рәмил Бәхтизенга бирелде. От имени Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан, от руководства и коллектива Уфимского государственного нефтяного технического университета поздравить всех учителей, пожелать побольше талантливых и благодарных учеников, ну и, конечно же, здоровья, терпения в сегодняшнем очень непростой, особенно для системы образования, время. Успехов вам! Рәмил Назиф улы бер төркем укытучыларга Уфа Дәүләт нефтехник университетының рәхмәт хатын һәм акчалата бүләген һәм районның 18 сәләтле укучысына университетның грантын тапшырды. Шулай ук мәгариф бүлеге җитәкчесе Гөлнара Кашапованың чыгышында мәгарифчеләргә карата изге теләкләрдән, рәхмәт сүзләреннән торды. Гөлнара Фарук кызы кулыннан да бер төркем хезмәт алдыңгылары тәбрикләнүгә иреште. Тантаналы өлештән соң район мәдәният йорты артистлары иң матур җыр моңнары белән бәйрәмне дәвам итте. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.